Kaynar hit, kaynar hit. Bulgar Radyosu'nda. Kaynar hit, kaynar hit. Bulgar Radyosu'nda. Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Сәлам, дуслар! Эфирда кайнар хит һәм мин, Ләйсән Гарифуллина. Әниләр, әбиләр, апалар, сеңелләр, туташлар, ханымнар килеп җитте. Без көтеп алынган иң матур яз бәйрәме ниһаять килеп җитте. Һәм инде бу көннәрдә теләгән барлык теләкләр дә тормышка ашсын иде дип, без кайнар 10 җырны үз урыннарына тәртип буенча урнаштыруны башлыйбыз. Хатын-кызның туры вазифасы бит ул тәртип урнаштыру. Инде җырларга тавыш бирү тәртибендә исегезгә төшерим. Димәк, һәр бер җырның үзенең махсус телефоны бар. Тапшыру барышында сез әлеге номерларны, яраткан җырыгызның номерларын җыя аласыз һәм шул рәвешле без инде сезнең тавышларыгызны җыячакбыз. Атна дәвамында һәр бер җырның кодларын җибәрергә мөмкин 55-77 саннарына. Хәбәрләрне ТНВ сүзеннән соң буш ара калдырып җибәрү мәслихәт. Я, кызлар, дөресен генә әйтегез әле. Сезгә сөйгәннәрегез хыялланган әйбер бүләк иттеме? Я булмаса шаккатырлык, башка китерә алмаслык сюрприз ясадымы? Эй, хәер, эш бүләктә дә түгел, игътибарда. Һәм инде үзеңнең кадерле булуыңда булып, менә шундый кадерле булуңа инанудадыр. Менә шулай ипләп кенә 10-нчы урынга урнашкан Айдар һәм Алмаз Юнусовлар гадәттә тормыш иптәшләренә матур, зур букетлар бүләк итә торган булган. Бу юлы кирәкле, матур, шәп, файдалы бүләккә тукталганнар. Һәм инде алар да иң мөһиме бүләктә түгел, иң мөһиме чын күңелдән бүләк итү дигән шигырь белән яшиләр алар. Һәм инде безнең тамашачыларыбызга да назга күңелеп яшәүләрен теләп калалар. Ал чәчәкләр үзем, юлларыңа тезем, җыям сиңа чәчәк бәйләме. Кайчан җитәр күңел бәйрәмен. Килинде иркәм, мин сине һаман да көтәм. Сөйем бит ул җаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен беләм. Килинде иркәм, мин сине һаман да көтәм. Сөйем бит ул җаным мәңгелек, قادرن بلد
ул жаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен белер. Килинде иркәм, мин сине һаман да көтәм. Сөю бит ул жаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен белер. Сөю бит ул жаным мәңгелек, яшик җирдә кадерен белер. Килинде Март бәйрәменең иң төп бүләге ул әлбәттә чәчәкләр. Язның беренче бәйрәмендә сөйгәннәребез безне ләлә чәчәкләре белән сөендергә ашыга. Мин исә аларның ирис һәм нәркис чәчәкләре белән аралаштырып ясалганын яратам. Бу беренче язгы чәчәкләр берәүне дә битараф калдырмый шикелле. Менә Илсаф инде ләлә чәчәкләре һәм гомумән шушы матур чәчәк бәйләмнәренә өстәп безгә чын язгы җыр бүләк итә. Кая, нишгәле, чәчәкләрдән үрдем мин тақыя, ай төсләре матур, аллы гөлле икән үзләре, кыңгыраудан үрдем мин тақыя, булсын диеп күзең төсләре. Һәм инде, дуслар, менә шундый матур сүзләрне сез Илсафның җырында да ишетә аласыз, сездән без тавышлар көтеп калабыз. Балынларда ерим жиям жилек, тәтиялар үрем дилләрдән. Булдым гашык, ахры ала алмыйм күзләремне синең күзләрдән. Чәчәкләрнең ай төсләре ашып, аллы гөлле икән үзләре. Кыңгыраудан үрдем мин тақыя, булсын дип күзең төсләре. Чәчәк бәйләмнәре кышак тулы, тақиялар үрдем исән син. Ярсып тибә йөрәк дигәннәре, чәчләремә кагылып үтсән син. Чәчәкләрнең ай төсләре ашып, аллы гөлле икән үзләре. Кыңгыраудан үрдем мин тақыя, булсын диеп күзең төсләре. Кыңгырауда зәңгәр күзләренә, ай килешә чәчәк тақыяң. Мәңгелеккә бергә булып киткән, иркән диеп мәшү бар хыял. Чәчәкләрнең ай төсләре ашып, аллы гөлле икән үзләре. Кыңгыраудан үрдем мин тақыя, булсын диеп күзең төсләре. Җәйләр җиткәч гизик болыннарына, сайрар кышлар бездән көнләшсен. Бергә тибеп куш йөрәкле парлар, бәхет табып безгә киңләшсен. Чәчәкләрнең ай төсләре ашып, аллы гөлле икән үзләре. Кыңгыраудан үрдем мин тақыя, булсын диеп күзең төсләре. Чәчәкләрнең ай төсләре ашып, аллы гөлле икән үзләре. Кыңгыраудан үрдем мин тақыя, булсын диеп күзең төсләре.
oy tisleri aşık Allı güleyken üzüleri Kangıravdan ürden beni takıya Bulsun deyip güzel tisleri Şeşiklerin oy tisleri aşık Allı güleyken üzüleri Kangıravdan ürden beni takıya Bulsun deyip güzel tisleri Şeşekler, takıya, şeşek beylemleri bular barысы da әйбәт. Ләкин шулай да без кызлар шешекләр белән бергә әле махсус бер бүләк тә көтәбез. Ә инде кызларыбыз өчен иң истә калырлык бүләк нәрсә булырга мөмкин дип сорагач, егетләребез инде сырын ачарга булды. Иң беренче чиратта ул көтелмәгән һәм серле булырга тиеш дип уртаклашты безнең белән Булатта. Ә нәрсә соң ул дип төпшенә торгач, көн күрештә сөйләшү процессында аңлашыла инде ул. Шунда мыеңа киртлеп куясың да бәйрәм вакытында бүләк итәсең дип котылды Булат. Yaşlığım jilkenler jigi Sonlap bulsa da qaytasıydı Ötkenni bulmay qaytarıp indi Yügüre yıllarım Bırılıp qaradım Gözün yafrak Kıyılsa da Yazda kaman uylarım Xudayga, rəhmət dünyaga Süygən yarıma, tuğanlarıma Yaşısıq ile dostlar bulğanda Yaşlıq dərmanı yanıb turğanda Yügüre yıllarım Bırılıp qaradım Gözün yafrak Kıyılsa da Yazda kaman uylarım
Кайнар хит тапшыруын алга таба дәвам итәбез, дуслар. Мин сезнең исегезгә төшерәм. Безнең тапшыру турыдан-туры эфирда бара. Һәм инде сез яраткан җырыгызга 1 сәгать дәвамында тавыш бирә аласыз. Шулай туры килде дим. Шулай туры килде, дуслар. Инде март айында безнең ни бары егетләребез күбрәк катнаша. Алар безнең 10 штук дисәм бер дә ялгыш булмас. Ләкин инде менә шуны уйлап торам әле. Кайчан соң иҗат итәсе килә, кайчан җырлыйсы килә. Әлбәттә, яз булганда, мәхәббәт хисләрендә йөзгәндә, һәм инде нәкъ менә шушы март айында алар бик активлашты. Нәкъ менә яз айларында шашынып сөясе килә бит. Һәм инде Марат Шәйбәков та безнең шундыйлардан, ләкин ул җиргә төшеп, көндәлек мәшәкатьләрне дә хәл итәргә онытмый. Инде бүләккә килгәндә ул тормыш иптәшенә бик тә кирәкле, файдалы әйбер бүләк иткән. Нәрсә икәнен әйтмәде. Менә мәсәлән, чәчәк урынына мин гөл бүләк итә алам. Чәчәкләр шиңә, менә гөл үсә дә үсә дип уртаклашты ул безнең белән. Әлбәттә, Марат Шәйбәковка без үзебезнең Кайнар хит проектында уңышлар теләп калабыз. Сездән тавышлар көтәбез. Үтеп киткән яшы гомер, җилкенә һаман күңел. Әллә сиңа шулай кулай, нигә ашыгасың балай? Тукта, ашыкма син, тукта, вакыт сабыр ит. Ник теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Тукта, ашыкма син, тукта, вакыт сабыр ит. Ник теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Яшилкенчәк түгел күктән, биде бездән еллар үткән. Ник син шулай ашыгасың, бар сиңа да бераз үткән. Тукта, ашыкма син, тукта, вакыт сабыр ит. Ник теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Күңелләрдә булгач сафлык, тормыш кучакларына яктык. Рәхәтләнеп яшәр өчен, җай чыгарып тур сине вакыт. Тукта, ашыкма син, тукта, вакыт сабыр ит. Ник теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Тукта, ашыкма син, тукта, вакыт сабыр ит. Ник теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Тукта, ашыкма син, тукта, вакыт сабыр ит. Ник теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Ник теләсәң үзеңә белән, хәсрәт кайгым алып кит. Хәсрәт кайгым алып кит.
Шәйбәков никадәр генә туҡта диеп җырласа да, бер ничек тә туктата алмыйбыз әлеге вакытны. Дуслар, һәм бәйрәм көннәре, ял көннәре дәвам итә. Шуның белән бергә безнең кайнар хит тапшыруы да турыдан-туры эфирда дәвам итә. Мин сезнең исегезгә төшерәм, әйткәнемчә, без турыдан-туры эфирда эшлибез. Шуңа күрә әйдәгез әле бергәләшеп тагын бер кат таблицага күз салыйк. Кемнәр беренче урынга урнашкан икән безнең? Шулай ук узган атнадагы шикелле үк беренче урында безнең Илнур Гомәров бара. Икенче урында әлегә Айгөл, Ришат Шәйхетдиновлар һәм өченче урында Динә, Рафаэль Латыповлар. Ләкин дуслар, исегезгә төшерәм, булар барысы да әле үзгәрергә мөмкин. Ни өчен дигәндә, чөнки барысы да сездән тора. Әгәр дә сез теге яки бу җырчыга мөмкин кадәр күбрәк тавыш җибәрсәгез, әлбәттә инде беренче урынга башка җырчы да менәргә мөмкин. Инә дә бүләк, дия дә бүләк. Иң мөһиме игътибар белән чын йөрәктән бүләк итәргә диеп, һәрбер катнашучыбыз нәкъ менә шулай дип җавап бирде. Инде тормыш дәврендә бер-берләренә терәк булып, бер-берләренә һәр вакытта ярдәм итеп торучы Динә һәм Рафаэль Латыповлар бәйрәм көннәрендә бер-берләренә файдалы, кирәкле бүләкләр генә тапшырга яраталар икән. Ә менә 8 март бәйрәме турында сөйләшкәч, Динә Латыпова инде балача хатирәләренә чумды. Кечкенә чактан төшкә ашка дип бирелгән акчаларны җыя башлый идем. Һәм инде авыл кибетенә әле яңа кайтып җиткән ак сирень хушбуе, пластмастан ясалган чәчәкләр бәйләме һәм инде почтага килә башлаган иң матур открыткаларны җыя башлый идем дип уртаклашты ул безнең белән. Ә инде иң мөһиме әлеге открыткаларны ул бер кайчан да бүләк тә итмәгән, бүләк итәргә өлгермәгән. Ни өчен дигәндә, чөнки һәр вакытта да сызыклы дәфтәргә рәсем ясый идем һәм анда иң матур ихлас теләкләремне яза идем. Рәсемдә һәр вакытта да кояш булыр иде диеп, менә шулай күңел төрләрендә сакланып калган хатирәләре белән уртаклашты Динә Латыпова. Һәм инде әлбәттә менә шушы пластмастан ясалган чәчкәне, ак сирень исемле хушбуен һәм шушы матур рәсемне иң кадерле бүләк итеп кабул итә торган булган. Әлбәттә, бу хатирәләрне бер нәрсә дә алмаштыра алмый. Бәйрәм белән чын күңелдән сезне тәбрик итеп, без Динә һәм Рафаэль Латыповлар җырына күчәбез.
тамашачыларыбыз уянды. Бу минутларда Динә һәм Рафаил Латыповларга 350-ге якын тавыш килде. Һәм инде тапшыру барышында сез әле һаман да безгә үзегезнең тавышларыгызны җибәрә аласыз, атна дәвамында 55-77 саннарына SMS хәбәрләр дә кабул ителә. Бала чакта, әлбәттә бала чактан иң көтеп алынган бәйрәм инде ул безнең 8 март бәйрәме. Ни өчен дигәндә, чөнки безнең заманда иң төп әниләр бәйрәме иде. Һәм инде без әниләребезгә җырлар багышлыйдык, әниләребезгә шигырьләр багышлыйдык. Әни диеп язып куйдым яңа яуган ак карга, таптамагыз, һич ярамый. Әни сезен таптарга. Безнең заманда бу шигырьне белмәгән бер генә татар баласы юк иде. Искиткеч матур шигырьләр шулай бит. Үзегезнең балаларыгызга да өйрәтегез әлеге матур 4 еллыкны. Без исә чираттагы җырчыбызга күчәбез. Сездән тавышлар көтәбез.
Башира Насырова һәм бездә әлегенә ялгыз төннәр исемле җыр яңгырады. Әлеге җырга сез 11-гә кадәр әле тавыш бирә аласыз. Без дәвам итәбез, дуслар. Айгөл Шәйхетдинова хәзер һәр сүзен үлчәп сөйли һәм нәрсә әйтергә теләгәнен башта мең кат уйлый икән. Эш шунда ки, бер елны Ришат, аның тормыш иптәше, 8 мартка чәчәк бәйләмнәре алып кайта. Ник акча әрәм итеп алып кайттың? Без артист кешегә чәчәк тансык түгел бит инде дип әйтеп ташлаган Айгөл. Шуннан Ришат чәчәкләр бөтенләй дә бирми башлаган. Нәрсәгә әйттем микән дигән көннәргә калдым билләһи дип уртаклашты безнең белән Айгөл. Менә шулай, дуслар, инде нәтиҗә ясагыз һәм әлеге вакыйгадан дәрес тә алырга кирәктер миңа калса. Ә инде Ришатка килгәндә, хәзер барысы да тәртип, яхшы. Ришат һәр вакытта да барлык бәйрәмнәргә чәчәк бәйләмнәре белән кайта. Biz iki yarda Gönlür ağlardan Kulga ürilgenler Күзләр күзгә караган Әйдәйкән бир кулыңны Бара каршы басыйк та Онытма шәкәтләреңне Ушлашырга ашыгыла Şaşırga aşıkıma Yazmışlarda bir ülkemizin yalvarışlar Hiç duygular hıyallarda Yürekteki sağışlar Eyleyken bir kulağını Para karşı basıp da Unutma şefkatlerini Uçlaşırga aşıkıma Canlı payım yanımda sin var şakta Eyleyken bir kulağını Para karşı basıp da Unutma şefkatlerini Uçlaşırga aşıkıma Eyleyken bir kulağını Para karşı basıp da Unutma şefkatlerini Uçlaşırga aşıkıma Unutma şefkatlerini Uçlaşırga aşıkıma Uçlaşırga aşıkıma Мен 380 тавыш Айгөл һәм Ришат Шәйхетдиновлар инде әлеге шәп парның беренче урынга эләгүен теләсәгез, тагын да күбрәк тавышлар кирәк. Без дәвам итәбез, дуслар. Күпчелек ират нәрсә кирәк дип сораса да, без барыбер романтика көтәбез. Бүләк ошамаса, сорарга кирәк иде дип үпкәләргә яратабыз. Менә шундый инде без, дуслар, инде барыбер дә безне кадерле якын кешеләрбез ярата һәм инде безне бүләкле итәргә тырышалар. Әйнде теге яки бу сәбәпләр аркасында сез әле
бүләк ясарга өлгермәгән булсагыз, ярдәм итәм мин сезгә, дуслар. Яршаллыда үтәчәк концертка билетлар бүләк итегез. 4 апрель көнендә Болгар радиосы шәп матур концерт әзерләячәк. Инде беренчедән башка шәһәргә сәяхәт итү мөмкинлеге, икенчедән шәп матур җырлар белән романтик кич. Бүләк итегез якын кешегезгә шушы концертка билетлар. Үкенмәссез. Без исә сезгә Айдар Галимов башкаруында җыр бүләк итик. Тоймас йөрәкләр арасында канат кагай ярайлайды яныңда. Тоймас мәңгелеккә таска басам, ипкә байлас яным кайында. Мәңгелеккә таска басам, синең азиз кайында. Мәңгелеккә таска басам, синең азиз яңкайыңда. Мин сагынмам инде сине бүтән, ярсы хәтер киртәләрен сүтән. Айырып алам, кайсын бирешмиләр, югалтулар белән килешмиләр. Мин сагынмам инде сине бүтән, хәтирәләр илен ташлап китәм. Йөгерә кире кайта тизрәк, сагынуларым җитәкләгән иле йөрәк. Мин сагынмам инде сине бүтән, хәтирәләр илен ташлап китәм. Йөгерә кире кайта тизрәк, сагынуларым җитәкләгән иле йөрәк. Мин сагынмам инде сине бүтән, күңелемдә чыккан гөлем кипкән. Бәхет капкаларын кайрып ачып, өметемне көткәне дә җиткән. Мин сагынмам инде сине бүтән, хәтирәләр илен ташлап китәм. Йөгерә кире кайта тизрәк, сагынуларым җитәкләгән иле йөрәк. Мин сагынмам инде сине бүтән, хәтирәләр илен ташлап китәм. Йөгерә кире кайта тизрәк, сагынуларым җитәкләгән иле йөрәк. Сагынмам инде сине бүтән, ялгыз янма йөрәккәем күптән. Исләремә төшмә кермә төшкә, юатамас инде мине үткән. Юк, сагынмам инде сине бүтән, хәтирәләр илен ташлап китәм. Йөгерә кире кайта тизрәк, сагынуларым җитәкләгән иле йөрәк. Юк, сагынмам инде сине бүтән, истәлекләр илен ташлап китәм. Йөгерә кире кайта тизрәк, сагынуларым җитәкләгән иле йөрәк. Йөгерә кире кайта тизрәк, сагынуларым җитәкләгән иле йөрәк. Бүләк булып сезнең тарафларга җыр очты, дуслар, һәм әлеге җыр Айдар Галимов башкаруында иде.
Дуслар, әйдәгез әле Айдар Галимовка күбрәк тавышлар җибәрик, без сездән көтеп калабыз. Алга барабыз, дуслар, инде Зинира һәм Ризат Рамазановлар эштә дә, өйдә дә, һәр вакытта да бергә, һәр вакытта да бер-берләренә терәк булып яшиләр. Ә менә бүләк сайлау процессында процессын бик җитди алыналар алар һәм инде һәр вакытта да кирәкле бүләкләр генә сатып алу ягын карыйлар икән. Менә мәсәлән, Зинирага бик кирәкле, әйбәт, файдалы бүләк алына. Ул булырга мөмкин диффузор, мультиварка, чәйнек, савыт-саба юдыргыч һәм шуңа өстәп тагын бик тәмле хушбуй сатып алына, чөнки Зинира исле майларны бик тә ярата икән һәм әлбәттә Ризат яраткан хәләл җифентен мондый бүләкләр белән дә сөендерә. Ә инде иң шәп бүләк итеп Ризат үзен саный. Инде, дуслар, без алга таба дәвам итәбез һәм инде сез аңлагансыздыр. Бу минутларда без Зинира һәм Ризат Рамазановларга тавыш бирүне башлыйбыз.
birinchi урынны яулаган Илнур Гомәров иң беренче нәүбәттә әниләребезне, дәү әниләребезне шушы матур язгы бәйрәм белән тәбрик итә. Кечкенәдән үк аларга җырлар багышлыйбыз, шигырьләр иҗат итәбез, нәни кулларыбыз белән рәсемнәр ясап бүләк итәбез һәм әнкәйләребез әлеге бүләкләрне иң кадерле, иң кыйммәтле бүләк итеп кабул итә. Аларга исәнлек, саулык теләп калам. Һәм инде әлеге бәйрәм әниләребез белән бәйле хатирәләр белән дип уртаклашты безнең белән Илнур Гомәров. Ә инде икенчедән ул әлбәттә сөйгән ярлар. Аларның бәхетле булуларын күрү үзе бер сөенеч дип уртаклашты ул үзенең фикерләре белән. Үзе исә еш кына сюрпризлар ясарга ярата икән. Илнур Гомәров һәм аның җыры.
Тавыш бирүне туктатабыз һәм сезнең тавышлар нәтиҗәсендә бу атна җиңүчесе булып Илнур Гомәров билгеләнә. Яне Илнур Гомәров. Бик зур рәхмәт сезгә. Кадерле дуслар, тагын бер кат сезне ихлас күңелдән яз бәйрәме белән тәбрик итәбез. Сөеп, сөелеп, бәхетле яшәгез. Сезнең белән мин Ләйсән Гарифуллина идем. Кайнар хитта очрашканга кадәр. Бушлай тавыш бирү системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Кайнар хит, кайнар